Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Мөселманнар өчен иң хәерле һәм рәхмәтле ай Рамазан айы башлана. Быел без уразага 19 февральдә керәчәкбез. Кемнәргә ураза тоту фарыз, ифтар кичәләренең асылы, фитр садакаларының күләме турында Түбән муниципаль районынан имам мөхтәсибе, Җәмигъ мәчете имам хатибы Салих хәзрәт Ибраһимов сөйләр. Әссәламу алейкум. Ва алейкумуссалам ва рахматлаһи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Менә безнең инде иң изге айга аз көннәр калды. Шуңа күрә без инде бераз дулкынланып, шулай каушап көтәбез. Чөнки чынлап та иң хәерле, иң изге ай Рамазан айы. Форсат айы дип әйтәбез без аны, чөнки ошбу айда кылынган изге гамәлләр хадислар буенча хәтта 700 мәртәбәдә аларның әҗр саваплары арта. Шуңа күрә инде без әзерләнәбез, тырышабыз һәрберебез. Менә шул җомга көннәрдә, җомга хутбәләрдә инде әлбәттә алдан мәчеткә йөрүчеләргә инде әйтәбез, әзерләник дип, чөнки без мәчеттә хезмәт итүчеләр, хәзрәтләр әлбәттә ошбу айга аерым әзерләнә, чөнки безнең өстебездә шәһәрдәшләребезне каршы алу, әлбәттә монда мәчеттә иң беренче таравих белән башлыйбыз без 18 февраль ястү намазыннан соң без таравих намаз белән Рамазанга керәбез. Шуңа күрә әлбәттә бөтен кеше җыелгач, бераз вагазланып, ниятләребезне яңартып, без инде Рамазан айына керербез. 19 февраль безнең беренче көн ураза, һәм инде аерым менә шундый без мәгълүмат әзерләдек татар телендә һәм урыс телендә дә. Монда бар кашан сахар тәмам вакыты, инде кашан чыга, кашан без иртән, ягъни төнне инде дөрес әйткәндә алдан гаиләбездә җыелышып сахар ашап, дугалар кылып инде без уразага керәбез. Салих хәзрәт, үзәк мәчеттә Рамазан айына әзерлек эшләре тулы куәттә бара. Мөселманнар уразага керергә үзләре ничек әзерләнергә тиеш? Biz хәзрәтләр әйтәбез, Рамазан ай ул шундый форсат, үз тормышларыбызны яңа ак биттән башарга дип. Ул шундый елга бер тапкыр шундый бер инде мөмкинчелек, кеше инде бераз тукталып, бераз уйланып, бераз теге үзенә нәтиҗә кылып, үз тормышын, әйтәм бит, менә сыйфатын күтәрү, үз ара менә балалар белән аралашу, балаларыбызга игътибар җитми безнең, шулай бит инде. Үз Аллаһның рәхмәте, әгәр дә исән сау әти-әниләребезгә аерым мөнәсәбәт булырга тиеш. Шуңа күрә Рамазан ай ул шундый ай, һәр кеше ул инде менә әзерләнә ни өчен, менә үз тормышын да үзгәртер өчен. Ураза тоту кемнәргә мәҗбүри һәм кемнәр аннан азат ителә ала? Табиблар әйтә икән, ураза тота алмыйсың дип, ул вакытта ураза тота алмый кеше, әмма ул шаракта бар инде шундый фидия садака дип атала ул. Фидия садака ул син әгәр дә ураза тота алмыйсың, син бер көн өчен бер хәерче, мохтаҗ кешене ашатасың. Мисал өчен, һәм я инде акчалата фидия садака чыгарасың. Ашату 4-5 тапкыр кенә түгел әлбәттә, ашату сәхәр һәм ифтар. Шуңа күрә быел менә без үзебез казыятта инде шул бер фикергә килдек, 450 сум бер көне аны. Кем ураза тота алмый? Кемдер мисал өчен шул өлкән була торып, инде картаеп, үзе тотарга теләмәк, әмма ләкин тота алмый, ул менә мөмкинчелек булса гына әлбәттә мәҗбүри, әгәр дә аның мисал өчен мөмкинчелеге юк икән, әлбәттә ул фидияны да бирмәскә аңа ярый. Әмма бар икән синең мөмкинчелек, менә шул я син бер көн мохтаҗны ашатасың, я инде менә мәчеткә Райхан кибетнең кассасына китереп, инде акчаны тапшырасың. 450 сум 29 көнгә тапкырлап инде. Һәм без үз өстебездә шул вазифаны алып, әлбәттә без мохтаҗларны ашатабыз монда.
Монда дөрес аңларга кирәк, ул авыз ачтыру түгел бу фидия садака. Әйтәм, 2 тапкыр кешене ашату 450 сум. Тагын бер кабатлап әйтәм, кеше аерга тиеш. Ифтар ул ифтар, авыз ачтыру, фидия садака, фидия садака. Гомумән кемгә ураза мәҗбүр түгел, ул да булса инде, әгәр дә кеше бераз акылдан, мисал өчен, шундый сынаулар кичерә, мисал өчен, бит. Кемнеңдер хәле юк, кемнеңдер мөмкинчелек юк, кемнеңдер хатын-кызларга хас булган көннәре, мисал өчен, аны әйтәсем килә, бит, анысы аерым бер тема, шуңа күрә аны уялып түгел, уялмыйча сорарга кирәк, бит. Мисал өчен, әгәр дә бала тудыргач, мисал өчен, шулай хатын-кызларның бар инде шундый махсус физик яктан хәлләре, шуңа күрә аларга ураза тотмаска дарый. Һәм кем сәфәргә чыга, мисал өчен, куәдә ерак юлга 100дән артык чакрым әгәр дә юлы аның, ул вакытта ул да ураза тотмаска ярый, ләкин кайтартырга кирәк. Гомумән, әгәр дә чирләп торасың, һәм табиблар әйтә, менә бүген син тота алмыйсың, әмма ләкин аннан соң тота аласың дип, ул вакытта әлбәттә фидия түгел, кайтарту кирәк. Кайтарту көннәрне 3 көн тотмадың, 4 көн тотмадың, аннан соң уңайлы булган көннәрдә син ушбу уразаны, син Рамазан уразаны кайтарга тиешсең син. Сәфәргә чыккач та шулай. Сәфәрдә булдың 2-3 көн, кемдер әйтә, мин хәзер машина белән йөрим, юллар кыска, мөмкинчелек һәм шартлар уңайлы, мин тотам дип, кем тота ала тота, әмма тотмасаң да ярый, әмма ләкин аннан соң ушбу көннәрне кайтартырга кирәк. Бездә тагын шундый инану, тәртип бар. Кайбер кешеләр Рамазан аеның башында һәм ахырында 3 көн ураза тоталар. Бу дөресме? Әйе, бездә шулай теге халык арасында таралган шундый фикер, 3 көн алдан, 3 көн уртада һәм 3 көн ахырында тотсаң ярыймы дип сорыйлар. Без әйтәбез, 10 көн алдан, 10 көн уртада һәм 10 көн ахырында тотарга була. Әлбәттә, монда кеше, адәм баласы, ни хәтле азыр ул ушбу гыйбадәткә, бит, шул хәтле тотачак. Аллаһ Тәгалә әйтә, ла икраха фид-дин, дине бездә мәҗбүр итү юк, ни хәтле аның күңеле тарта, шулай ул бу гамәлне кыла. Әмма ләкин әлбәттә без әйтәбез, 29 көн дип әйтәбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Рамазан айны аерым билгеләгән шул гыйбадәткә, шуңа күрә инде иман китерүче ул әлбәттә 29 көн, я инде 30 көн тота уразаны. Ул ничек килә, менә безнең бит инде милади, григориан дип әйтәбез җәдвәле, менә хиҗри җәдвәлендә менә быел 29 көн булачак, шуңа күрә инде 29 көнне иншалла Аллаһка тапшырып тотып алырга кирәк инде. Әйе. Шуңа күрә әйтәм бит, Аллаһ Тәгалә җиңеллекне бирә, чирләп торсаң тотмаска ярый, сәфәргә чыксаң тотмаска ярый, шикләнәсең икән, куркасың икән, менә мисал өчен әниләр дип әйтә, яшь әниләр балаларын имезә, мисал өчен, ул вакытта бераз борчылып торалар икән, куркып, хауф бар икән, әгәр дә ул вакытта тотмаска ярый. Монда чын күңелдән менә ул ихлас ният белән булырга тиеш. Шуңа күрә адәм баласы ни хәтле Аллаһка гыйбадәт кыла ала, шулай кыла инде. Белгәнебезчә, Рамазан аенда Үзәк мәчеттә, гомумән Түбән Кама районы мәчетләрдә ифтар кичәләре гөрләп үтә. Быел да шулай булачакмы? Безнең менә хәзер 3нче ел шундый тәкъдим һәм без менә шул фикердә калабыз. Ул кайчандыр онытылган гаилә ифтарлары. Онытылган дип әйтергә дә бик дөрес булмас, чөнки безнең бит шул ук мөселман җәдвәле ул күчеп бара, моңа хәтле бит инде без җәй көннәрдә ураза тота идек, шулай бит инде. Хәзер без кышкалыкка таба киткәч, инде без исебезгә төшерәбез шул гаилә ифтарларын. Шуңа күрә безнең тәкъдим шәһәрдәшләребезгә инде үз иләребездә, әгәр дә матур итеп шулай балаларыбыз белән, әти-әниләребез белән, әби-бабаларыбыз белән матур итеп ифтарны алдан
инде әзерләп, аннан соң дугалар кылып, шулай матур итеп авыз ачарга өйдә. Хәтта ул безнең шундый бик күркәм, бик матур гадәт, шуңа күрә шул гадәткә чакырабыз әлбәттә. Гомумән киләчәккә карасак, без бер 3-4-5 елдан безнең шул авыз ачу вакыты шул сәгать 4 шартларга бит инде туры киләчәк. Шулай бит инде. Кыш көне шулай, кыска көн, шуңа күрә ифтар иртәрәк. Ул вакытта әле күбесе эштә, хезмәттә. Шуңа күрә менә шул хезмәттә булган кешеләргә без аерым монда Үзәк мәчеттә пешерәбез. Әзерлибез 450 кешегә, күбрәк иратлы кешегә инде. Кем эштән кайтып бара, кем иртәрәк бушады. Шуңа күрә Үзәк мәчеттә менә 450 кешегә без ифтарны оештырабыз. Авылларда безнең ифтарлар алар аерым әлбәттә оештырыла. Шуңа күрә кем менә ничек оештыра, шулай булачак. Гомумән без инде тәкъдим итәбез менә шундый матур чараны, гаилә ифтарны дип, менә шулай туганнарны чакырып, күршеләрне чакырып, шулай матур итеп уздырырга дип тәкъдим итәбез. Рамазан айында шәһәрдәшләр үзара бер-берсенә карата аеруча ихтирам һәм игътибар күрсәтә. Туганлык җипләре ныгый. Алай гына түгел, якыннарына гына түгел, күршеләренә, таныш булмаган кешеләргә дә ихтирам хисе арттыра. Менә шул уңайдан инде фитр садакалары да уйлап табылган. Быел аның күләме нинди һәм ул кемнәргә бирелергә тиеш? Фитра садаканың мәгънәсен аңларга кирәк. Иң беренче әлбәттә без ураза тоткан чакта, кайчакта хискә биреләбез, кайчакта ачуланып алабыз. Шуңа күрә менә Аллаһның рәхмәте белән менә шундый кимчелекләр Аллаһ каршында гафу ителсен дип әйбит, шул уңайыннан инде без фитраны чыгарабыз. Фитра садака ул әлбәттә мохтаҗларга, мохтаҗлар лайыклы шул фитра садакага. Шуңа күрә быел аны ул билгеләнде 200 сум дип бер кешедән. Әмма аңларга кирәк, гаилә башы, мисал өчен әти, бабай булсын, мулай бит ират кеше, ул инде менә үзе карап, үзе санап дип әйтәбез инде, ул үзе чыгарга тиеш аны. Беренчедән без тәкъдим итәбез инде менә үз яшәгән, мисал өчен өйдә, хәтта яшәгән урында, мисал өчен. Ул янәшә карарга тиеш, уңга сулга. Кем аның шул яшәгән подъездда, мисал өчен, мохтаҗлар кеше булырга мөмкин, шулай бит, гарипләр булырга мөмкин. Шуңа күрә аңа ул бирә шул фитра садаканы. Бәлки акчалата, бәлки күчтәнәчләр алып, мисал өчен. Шулай бит инде ярмалар дип әйтәбез инде. Ул төрле шәкиле, әмма ләкин менә шул файда тисен дип бу кешегә, мохтаҗ кешегә ул да бәйрәм үткәрсен дип шундый ният белән бирелә ул фитра садака. Һәм әйтәсем килә, без инде ул күп еллар буе менә фитра садака яшекне куеп монда Үзәк мәчеткә аерым җыябыз ул фитра садаканы, һәм инде безнең шундый гадәт, без мохтаҗларга таратабыз. Хәтта без чыгабыз председательство, старший по домам әйтәм инде. Алар белән без тыгыз элемтәдә, алар инде төгәл беләләр кем нинди ихтияҗда тора. Шуңа күрә менә аларга инде без ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм монда бар шундый бер махсус шундый таләп, ул әлбәттә ул кеше, ул иман мөселман булырга тиеш. Шул. Без шуннан башлыйбыз. Әлбәттә без төрле дин һәм төрле милләт кешеләргә ярдәм итәргә тырышабыз, сез аны беләсез. Әмма менә монда инде моның бар шундый бер таләбе, менә шуның белән әле намазга өндәү. Шуның белән әле шул мохтаҗ кешене дингә өндәү, аның менә максаты да шундый. Шуңа күрә бер яктан ярдәм итү, икенче яктан аны изгелеккә өндәү һәм инде бәйрәм көнне бәйрәм итү. Түбән Камаллар ураза гаетен кайчан билгеләп үтәчәк? Безнең бу бәйрәмнәр хәзер Аллаһка шөкер хөкүмәт ягыннан да билгеләнә. Шуңа күрә рәисебез Аллаһның рәхмәтләре яусын, шул 20 март көнне безнең ураза гаете булып билгеләнгән. Шуңа күрә бу көнне без 7-дә
иртән инде сәгать 7-дә җылышабыз, Коръән укыйбыз. Аннан соң безнең бәйрәм вагазы булачак, аннан соң безнең инде гаит намазы булачак. Шуның белән монда инде мөселманнар ой буе ураза тотып, тавихларны басып торып, инде әлбәттә монда бәйрәм итәләр. Шуңа күрә һәр мәчеттә, шәһәр мәчетләрендә шул вакытта аны алдан әлбәттә без хәбәр итербез. Авылларда инде аларның үз тормышлары, шуңа күрә мәхәллә ничек хәл итә, кояш байгач алар иртәрәк башлар. Шуңа күрә инде без шулай килештек. Һәр авылның алда имамы бар, анда глава поселения бар, анда мәхәллә, анда инде тормыш бераз икенче. Шуңа күрә инде алар аерым вакытын билгеләп әле үз мәхәлләсенә әйтерләр. Әмма 20 март көнне безнең бәйрәм көне иншалла. Салих хәзрәт, менә шушы зур бәйрәм уңайыннан түбән камаларга нинди теләкләрегезне җиткерә аласыз? Рәхим итегез. Рамазан айы ул изге ай. Ул форсат. Шуңа күрә без ошбу форсатны кулланыйк. Иң беренче әлбәттә үзебез өчен. Әйе, иң беренче үзебез өчен. Үзебез тыныч һәм иминлек, тынычлык һәм иминлек тапсак, әлбәттә без янәшә булган үз гаиләбезгә, балаларыбызга, әтиләребезгә дә файда китерә алабыз. Шуңа күрә ошбу изге айларда уразалар тотып, кичләрен таравих намазларны торгызып, Аллаһка якынайып, без инде бөтен гөнаһлардан пакланырга, изгелекләрдә катнашырга, Аллаһ Тәгалә безгә насип итсен. Файда алыйк җәмәгать, көчле булыйк, динебез өчен, халкыбыз өчен, милләтебез өчен, якыннарыбыз өчен файдалы булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен. Салих хәзрәт, эчтәлекле әңгәмәгез, матур теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Исән, имин булыйк.